Сак-сак бәйте. Мәдрәсәләрдә китап киштәсе, сак белән сакның тавышын ишетәсе. Мәдрәсәләрдә пыяла ишек, сак белән сакның бәйтен ишет. Әткәй ырышты тимер ук өчен, әнкәй каргады бигрәк юк өчен. Җимнәр ташыйдыр кышлар басудан, әнкәй каргады безне ачудан. Самовар куйды, чәйләр эчерде, эчеп бетергәч каргап эчерде. Яңа тунымны ботак ерткандыр, гомерем беткәнгә нәфсем тарткандыр. Әткәй калдырды өйдә торсын дип, әнкәй каргады сак-сак булсын дип. Кыйбла ягыннан җиләр исәдер, безнең ризыкны әнкәй кисәдер. Утырып уйнадык, уйнадык, егладык, әнкәй каргагач сәгать тормадык. Ишек алдында җиткем кара ат, әнкәй каргагач яралды канат. Агачка кунгач язылды канат. Икәүләп бергә очтык шул сәгать, уң якта канат, сул якта канат. Очып киткәндә калдылар карап.